Kızlar selam. Selam. Kızlar qaragız әле. Безнең Тәши муниципаль районы башлыгы конкурс игълан иткән. Әйдәгез, без дә конкурста катнашып карыйк әле. Әйдәгез. Кызлар, сезнең Тәши муниципаль районы башлыгы булып карыйсыгыз киләме? Әйе, килә. Әйдәгез, сораштыру үткәрик әле. Зухра, әгәр дә син Тәши муниципаль районы башлыгы булган булсаң, син районыбызда нәрсә үзгәртер идең? Нинди яңалыклар кертер идең? Мин Теләче муниципаль районы башлыгы булсам, Теләчедә ял итү үзәге төзер идем. Исеме нәрсә дiyем икән? Ничек булачак соң инде бу? Ял итү үзәкләре бик күп бит ул. Балкыш булсын. Хәзер аңлатам. Теләче районыбызда ял итү үзәге төзер идем. Аны Балкыш дип атар идем. Ни өченме? Чөнки ул балкып торырга тиеш. Анда иң беренче аттракционнар төзетер идем. Шунда кинотеатр булса тагы да шәп булыр иде. Һәм дә невкусная точка. Булар барысы да бер үзәктә булса, чын ял итү үзәге булыр иде. Камилә, син район башлыгы булсаң, син нинди эшләр кертер идең? Бер серле бүлмәгә барасы килә. Әгәр дә мин район башлыгы булсам, кальян һәм электрон сигарет сату үзәкләрен бетерер идем. Электрон сигаретлар кешенең сәламәтлегенә бик каты зыян сала. Яшьләребез шуны аңласыннар иде, һәм райондагы шундый кибетләр бөтенесе бетсеннәр иде. Аларның урынына нәрсә салып торыр идем икән? Спорт инвентарьлары сату кибеты кирәк. Молодец, Камилә. Мин синең бу фикерләр белән килешәм. Рәхмәт, Алинә. Ролиня, син нинди үзгәрешләр кертер идең? Урамда бик күп хуҗасыз этләр йөри. Мин алар өчен район үзәгендә приют төзер идем. Бу минем иң якты хыялым. Әгәр дә бу хуҗасыз этләрнең яшәр урыны, ашарга ризыклары булса, алар бик шат булырлар иде. Мин дә бик шатланыр идем, чөнки мин этләрне бик яратам. Әгәр дә мин район башлыгы булган булса, мин монда юллар салыр идем. Хәсинә, монда асфальт юллар булса, бик шәп булыр иде. Хөрмәтле Айрат Гилванович, Күрәсезләр, без бик күп эшләр таләп итәбез. Юллар төзек булсын дип, авылыбызда яшьләр күбрәк калсын. Авылыбызда яшьләр өчен йортлар төзү программасы кертеп булмыймы? без бик матур һәм бик җылы мәктәпләрдә укыйбыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә авыр һәм җаваплы эшләрегездә бик зур уңышлар телибез. Безнең фикерләребезне тыңлаганыгыз өчен Бик зур рәхмәт сезгә.